Дусларым, сәлем тезрәк телевизор янына килегез. Шаян ТВда кичке әкиятләр вакыты җитте. Бүген мин сезгә зебра турында әкият сөйлим. Нинди зебра икәнен әкият тыңлагач белерсез. Сезнең белән безнең заманда түгел, бырын заманда. Башлары ак болытларга тиеп торган зәңгәр таулар артында зур серле урман булган. Ул урманда күп төрле җәнлекләр яшәгән. Аларның урманында күңел ача торган урыннарда спорт ярышлары уздырган майданнары да бар икән. Ә мәктәпләре юл аркылы урнашкан булган. Урман мәктәбендә җәнлекләрнең балалары белем алган. Ләкин мәктәпкә бару бик тә уңайсыз икән. Чөнки балаларга юл аркылы чыгарга кирәк бит. Ә юлда машиналар чабалар икән. Мерседесларда бүреләр, велосипедларда аюлар, джипларда төлкеләр тузан туздырып туптап та тормыйча чабалар ди. Ә мәктәпкә баручы нәниләр машина узганын көтеп торалар да дәрескә сынга калалар икән. Юл аркылы чыкканда тәпиләрен авырттыралар, аякларын сындырып хастаханәдә яталар ди. Әти-әниләре аптырап беткәннәр. Башларын тотып ух килгәннәр әби-бабай җәнлекләр. Озак уйлаганнар җәнлекләр. Ничек итеп балаларыбызны бәладән коткарырга? Уйлый торгач бер фикергә килгәннәр. Һәм барысы да бергә зебрага килгәннәр. Хөрмәтле зебра, син безне бу бәладән коткар. Син һәр иртәне безнең балаларыбызны мәктәпкә озата бар. Аларга юл аркылы чыгарга булыш дигәннәр. Юкса балаларыбыз харап булып бетәләр бит. Ярар дигән зебра ризалыгын биргән һәм бу эшкә алынган. Шуннан урман патшасы әмер чыгарган. Барлык машина, транспорт йөртүчеләр юлда зебраны күргәч туктарга, юл аркылы чыгучыларны үткәреп җибәрергә тиешләр. Кем бу әмергә буйсынмый, машинасында машина йөртү таныклыгын да алырга. Шул көннән башлап зебра көн сайын урманда яшәүче, мәктәпкә баручы нәниләрне мәктәпкә озатып каршы ала торган булган. Зебраны күргәч машина йөртүчеләр туктыйлар икән. Юл аркылы чыгучыларны сәламлиләр икән. Шул көннән башлап урманда юл хәрәкәтләре булмый башлаган. Урманда матур имин тормыш башланган. Әти-әни җәнлекләр дә башка борчылмаганнар. Бу хәл инде күптән булган. Ул вакытта мәктәпкә йөргән карт аю да моны оныткан. Ләкин ул вакыйгалар телләрдән телләргә күчеп безнең көннәргә килеп җиткәннәр. Шәһәр урамнарында кешеләр аклы-каралы сызыклар сызганнар. Сызыкларны зебра дип атаганнар. Җәяү йөрүчеләр юлны зебра аркылы чыгарга тиеш булганнар. Машина йөртүчеләр зебраны һәм зебрадан чыгучы кешеләрне күргәч, туктап аларны уздырырга тиешләр икән. Менә шундый хәлләр, дусларым. Ә сез юл кагыйдәләрен беләсездер инде? Бүгенгә сау булыгыз!